Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген Дөнья студиясендә кунакта үзебезнең татар егетебез, сәләтле Санкт-Петербург шәһәрендәге опера театры солисты Яромир Низаметдинов. İşmelikte yazın birlikte Direklikte soyrıy tonkışı Sonra piyelarsın mı soğanıda Şolup gitse gövdem olmışı Merhametsiz jirde bir kim yaşay olmuş Merhametsiz jirde her kim bahtsız Yüzüp gitsen de sin Oşup gitsen de sin Merhametten kala yoktu iz Что день грядущий мне готовит, его мой взор напрасно ловит. День победы, как он был от нас далек, как рассвет отушен таял далек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы, воротом права, это праздник, сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Яромир, хайырлы көн. Исәнмесез, хәерле көн, Энҗе ханым. Менә Казанга кайтуыңны ишеткәч, әлбәттә, синең белән күрешмичә мөмкин түгел. Без бер 3 еллап элек очрашкан идек, шушы студияда әңгәмә корып утырган идек, әйме, Яромир? Әйе, Вакыт узганда киткән. бигрәк тиз Ул узды. вакытта әле Санкт-Петербургка күчеп, эшли генә башлаган идең. Шулай да, әйе. Менә инде 3 ел узган Санкт-Петербург ничек кабул итте? Ияләштеңме? Санкт-Петербург инде минем шәһәрем дип әйтә аласыңмы? Чынында әйтә алам шулай дип, чөнки мин үзем ни буенча инде профессиональ буенча. Мин бит опера җырчысы булгач, анда бит ул Санкт-Петербург шундый шәһәр, ул бит культурная столица бит дияләр бит инде. Анда менә классиканы бик ярата халык һәм классика өчен анда бик иркенле. Анда классика өчен күп театрлар, күп концерт площадкалар, ниләр. Шуңа күрә минем профессия буенча анда рәхәт Эшләү өчен җиңел. мөмкинлек бар, әйме? Мөмкинлек бар, әйе. Ул бит ир кешегә бигрәк тә иң дәрәҗәле, чөнки без бит хатынны, баланы ашатырга, нитәргә кирәк, обеспечивать итәргә кирәк бит инде. Шуңа күрә ир кешегә эш булганда ул бик яхшы инде шуңа. Инде ни буенча, җан буенча инде бер минем йөрәгем, җаным Казанда калды. Чөнки Казан бит ул менә хәзер менә кайттым монда отпуск вакытында Казанда менә хәзер яшим әле ни дип менә
искә килеп төшә бөтен ниләр, монда сен һәрбер Казанда булганда өйдәге үзеңне хис итәсең. Үземнең туган авылымда кебек үземне хис итәм. Чөнки кайда карамасаң да татарча ни сүзләр, кая ни бармасаң да ишет яңгырап тора татар ни сүзләре, татар телдә, матур телдә. Һәм инде мин җырчы буларак бик ни ошымия татар әдәби тел ничек яңгырый. Ул бит үзе сөйләшкәндә дә җырлап тора ул тел. Бик матур татар безнең Аллага шөкер, татар телебез безнең әдәби телебез ул бигрәк матур. Менә шуңа да күрә инде безнең татар кешеләрдә бик күп җырчылар бит инде. Мин дә шуңа да дип уйлыйм. Чөнки безнең бит нидән менә опера буенча Италия бит иң беренче операны инде мәктәп вокал буенча, опера вокал буенча. Ул бит менә итальян тел операга иң яхшы, иң уңай. Чөнки тел аның ни без якын монда perché la donna mobile biz рәхәт җырларга рәхәт, например, ни белән чагыштырып торсаң, шулык немец теле белән или француз теле белән. Шулай ук менә безнең дә татар теле шулай ук йомшак, үзе сөйләшкәндә генә бит җырлап тора ул. Шулай ук тоже безгә якын монда артикуляция. Шуңа күрә мин рәхәтләнеп йөрим менә. Монда рәхәтләнеп менә. Монда безнең Казанда менә ниләр хәзер менә бөтен нәрсә бит ул тоелы чагыштырган вакытта. Менә хәзер күп кайтканым юк шуй озакка нидән Питердан. Хәзер онда 3 ел узды менә. Хәзер кайттым. Менә карыйсың менә Казанда бик шундый матур киенәләр, хатын-кызлар, егетләр дә инде, но бер без иркеше булгач хатын-кызга күбрәк карыйсың. Безнең татар кызлары матур, чибәр, үзләре матурлыкны ярата бездә халык. Менә чыннан да со вкусом тәм белән халык киенә, тәм белән бизәнә. Бер менә ул менә бар менә воспитание дигән ни, каждый һәрбер национальностьтан, аның бар менә татарда безнең бер менә шул нирәк, безнең сдержанныйрак бер воспитание, ул менә татар ни прослеживается менә бер. Шунысы мин бик шуның өчен шатланам менә йөрим, күзләр шатлана, бөтен йөрәк шатлана, һәм инде күп үзгәрешләр Казанда менә 3 ел нидә механик машинада үзем йөрим. Монда алып тордым машина энемнән. Машинада йөрисең. Одашып беттем. Чөнки яңа развязкалар ачылган, юлларны яңараштырганнар, нидә теге деревня университеты буенда кольцоны япканнар. Шуңа күп менә яхшы үзгәрешләр, ул бигрәк тә мин горурланам. Чөнки безнең Казан ул безнең бит столица, мин бит нидә яшәгәндә күргән өлкәсендә музыкаль белем оларга теләгәндә, мин бит Казан сайладым. Мин иң белә идем Казанга барам дип. Потому что мин тортайды Казанга. Шуңа күрә мин бик шат безнең Казан шулай процветает менә, Аллага шөкер. Шулай үскәненә бик шат. Ярамир, менә мин инде һәр вакытта да җырчылардан сорыйм, менә шулай теге канатланып Казанга кайтучылар була, менә әле күптән түгел Альберт Абай Садуллин булып киткән иде, шушында аның белән әңгәмә кырып утырдык. Һәм мин сорарга яратам җырчылардан, менә шушындый туган якларга кайтканда, менә туган ягың булмаса да Казанга кайтканда, менә нәк синең күңелеңдә ниндирәк җыр туа? Ул бит теге җырчы кеше барыбер ничектер күңеле белән ниндидер җырны сызырга ярата. Менә синең күңелеңдә нинди җыр? Минем күңелдә иң беренче Казанга һәр вакыт кайтканда Казаным дигән, Казаным, җир йөзендә синнән матуррак шәһәрләр күп алар, Рим, Парижлардан да санын. Шул җыр минем Казаным иң беренче искә килеп төшә. Аннары инде китмә сандугач, минем һәр вакыт китмә сандугачны искә килеп төшә, нидән. Һәм менә инде ул җырлар күп, татар халык җырлары да килеп төшә, башка. Менә инде миңа романслар нигәдер керә башка, шундый. Яхинның романслары, оныта алмыйм. Бәлки мин уйлыймдыр, нинди җырларны күбрәк мин монда Казанда җырлаганмын, шулар килә дип башка дип уйлыйм. Нигә менә туган якка кайтканда, авылга кайтып килдем күптән түгел. Анда менә кайтып килгәндә аэропорттан машина белән
бошқа Улы юлның тузаны килеп төште. Чөнки не менә бары бер бит мин дә инде яшәреп утырмыйм. Алла бирсә менә декабрьдә минем 35 яш була юбилей. Бары бер ниләр уже бәләкәй чакларны хис итәсең, искә төшерәсең, ничек урамнардан, юллардан йөргәнеңне. Менә авылга кайтканда мин бер нине сиздем. Без менә үзгәрәбез. Без үзгәрәбез, дөнья үзгәрә, ә менә табигать, җирләр, юллар, ниләр, алар үзгәрмиләр. Алар в принципе алар шул ук торып кала. Ну, үләннәр үсеп китә инде, нитә инде. Агачлар үсеп китә. Но бер аларның энергетикасы менә мин урман буйлап гүләйттем менә. Йөрисең, исләр, шул ук исләр менә калган. Шул ук менә йөрисең, шул ук үләннәр, шул ук исләре килә. Менә шуңа да менә рәхмәт Аллаһ Тәгалә менә аларны үзгәртмәгән өчен. Чөнки без кайтып шуларны иснәп, шул үзебезнең туган һавабызны сулап, үзебезнең туган туфракта йөреп, нитеп, без бер әйләнеп кайтабыз үзебезнең бәләкәй чакларга. Без иң безнең бәләкәй чаклар беззаботный вакытлар, берсе дә исән вакытлар, дәвани, менә хәзер дәватиләр, бер генә дәвани калды инде. Вафат булып киттеләр күбесе. Ул вакытларны искә төшереп, барыбыз белән бергә булып торасың. Менә Улы юлның тузаны дигәчтен Ярамирны җырлатасы килә бит инде. Бер генә куплет булса да сүзләре истәме? Беренче куплетның сүзләре истә булырга тиеш. Улы юлның тузаны белми калды тузганын, белми калдым, сизми калдым, яш гомремнең узганын. Ой, рәхмәт, Ярамир. Менә рәхәтләнеп, ничек дип әйтим, күңелгә рәхәт тыңлап отыру, шул кадәр профессиональ итеп, шул хәтле яратып җырлыйсыз җырларыбызны бит. Менә туган ягың турында сөйләп киткәч, туган якка кайткач бит әле вакытны теге хатирәләр белән генә уздырмадың. Анда концертта куйдың. Менә социаль челтәрләрдән мин сине күзәтеп барам, әйме. Нинди хөрмәткә иде ул концерт? Ничек кабул иттеләр? Тамашачы да шактый җыелган иде, үзебезнең якташларыбыз дип сөенеп, күрергә килгәннәр сезне сөйләп китәләр. Ниндирәк концерт иде ул? Әйе, менә нидән безнең бит сезон июльнең ахырында ябылды театрда. Миңа июньнең инде башында йөрәгемә менә җаныма шундай ни килде. Менә Аллаһ Тәгалә дип, мин һәрвакыт аны Аллаһ Тәгалә җибәрә дип хис итәм. Туган якларына кайткач, отпуск вакытында концертлар бир дип. Чөнки мин бит хәзер менә сирәк кайтып була Казанга, сирәк кайтып була туган якларыма, чөнки мин театрга бик бәйлемен. Графикка хәзер инде һәр елны Аллага шөкер репертуар үсеп, хәзер мин ведущий солист театрга әйләндем, хәзер 80% репертуары миндә. Шуңа күрә, но менә спектакльләр булмаганда инде кирәк вакытта, Аллага шөкер, начальство бушата, рәхмәт аларга. Инде шуңа әйтәм, отпуск көне вакыты көндә бирмәсәм, отпуск аенда. Бүтән белмим кайчан кайтырмын дип. Тем более быел минем юбилей, 2 юбилей, шул 35 яшь миңа тула Алла бирсә, һәм 10 ел менә булып китте, менә профессиональ сәхнәдә быел менә сентябрьдә 10 ел булачак. Шуңа күрә әйтәм, мин кайтып, үземнең авылдашларыма, үземнең землякларыма концерт бирәчәкмен әйтәм. Һәм бушка. Бүләк итеп. Менә үземнең юбилей ниләрдә бүләк итәм. Әйтәм, үземнең иҗатымны, үземнең дусларыма, туганнарыма. Шулай итеп, Аллага шөкер итеп, менә 5 концерт эшләдем. Үземнең туган авылында, Юлдус авылында, Әлмән авылында, аннары Шадринск шәһәрендә, Шатрау авылында и Шадринск шәһәренең бәйрәм көнендә шунда мин тохнак җырладым.
холыкка бик ошады, Аллага шөкер, холык тамашачы бик сусаган. Күптән бит миндә онда концертлар куйганым юк. Мин менә әни белән һәм хатын мине нитәләр иде, ырышалар иде. Нишләп син отпуск вакытында эшлисең? Син бит ял итәргә тиешсең, син үзең бит сөйләдең, Шаляпин, Федор Шаляпин сөйләгән дип. Опера җырчысы елына бер ай полностью җырдан туктап торырга тиеш. Ә син бит үзең противоречишь үзеңнең сүзләреңә ди. Мин дә әйтәм, анысы дөрес әйтәм, но менә җан бит нидә, менә ният менә бар иде. Шуңа күрә мин әйтәм, юк әйтәм, мин бирергә тиешмәйм әйтәм. Наоборот, менә эшләдем, концертлар көн бер ортылдан һәрбер концерт булды инде. 6-сы, 8-зе, 10-сы, 12-се көн арашы. Менә мин ул концертта бер дә ауырмадым. Наоборот, мин шундый шулайдыр һәм тамаша да менә үзең теләп эшләгәнгә ул. Ниләрне күрдем, үзенең дусларны күрдем. Элекке күптән күрешмәгән дусларны, күптән күрешмәгән кешеләрне күрештек. Сөйләшеп булдык, фотога төшеп булдык концерттан соң. Шуны һәрбер концерттан соң минем бер 30-40 минут фотосессия булды һәм сөйләшеп нитеп, мин менә положительный энергетика алып кайтып киттем. Һәм инде нидән һәрбер концертта нидән мин бик патриот үзебезнең илебезнең һәм патриот үзебезнең авылның. Шулай итеп нидән шундай җырларда җырладым, Россия менә үземнең үзе язган җырымны җырладым. Шундай Зачарованная даль Пахмутованың җырларын. Онда татар гына программа булмады. Онда нигә карата, авылга карата, шәһәргә карата программа һәрбер нигә отдельный программа сойлап утырдым. Но нидән Шадри шәһәрендә дә, например, онда бит безнең тоже татарлар бар. Шатрау авылы, Шатровский районның, ул Шатровский районның үзәге булып исәпләнә. Онда да күбесе урыслар, ләкин татарлар да бар. Шатрау районында Кызылбай авылында татарлар бар. Шуңа күрә мин һәрбер нидә 2, 3, 4 җырларны татарчаны керттем. Чөнки мин ни өчен генә керттем аны, ни татарлар булыр гына дип түгел, ә мин татар дип. Менә һәрбер вакытта мин ни дип чыгып, әйтәм, безнең илебез многонациональный, ул бөтен илдә, бөтен дөньяда шундый бер ил, бөтен кая тамаша калалар. Ничек ул төрле национальность бергә яши ала дип. Аллага шөкер, ул безнең көч. Шунда безнең көч. Без шуңа күрә без тырышкалы тиеш, без бергә барыбыз да урыс, татар, Азербайҗан, чечен барыбыз да без должны матур итеп бергә бер-беребезгә дус булып яшәргә тиешбез. Шул вакытта гына безнең илебез нык булачак, Алла бирсә. Чөнки мин шулай урыслар әйтәм, татарлар, урыслар күптән яши бер бок о бок красивый семьи создают и бик матур баллар чыга чынында. Шулай итеп, шундай менә шулай халыкка исләрне төшереп, шундай мин концертларны тырыштым развлекательный гына не түгел, а бараз еще и информационный познавательный неләр ясап инде. Халыклар бәлки онда бит баллар да йөри бит. Балларга алар онага алтышлар патриотизм бездә булырга тиеш бит. Күңелләрне сеңәргә тиеш кешенәдән. Шул чагында гына бит инде ул үзеңнең илеңнең патриоты була аласың. Чөнки без артистлар напрямую без носители, без воспитанные Тәрбия бирәбез. Тәрбия бирәбез, Шуңа күрә мин шулай дип уйлыйм, мин тырышам инде шулай эшләргә. Ирамир, инде менә хәзер кабат опера театрында эшчәнлегеңә әйләнеп кайтсак, менә бик күп дип әйтеп үттең үзеңнең хәзер инде анда башкарган рольләреңне. Үзең өчен көтелмәгән берәр роль. Менә син ул хакта хыялланмаганда, бәлки син андый рольне мин башкарырмын дип уйламаганда бармы шундый роль? Әллә барсы да менә син теләгәнчә син хыялланган рольләрме? Беләсезме, менә нидән иң беренче нидән шулай шотлану рольләр инде ул инде мин нидән менә безнең Казан татар опера һәм балет театрында Иван Грозныйның шул Явыз Иван, Сөембикә операсында Резда Хираның ул миңа ни иде шундый, мин үз студент бит мине,
Мені тыңладылар да енді. Мен айттылар, вот, сеңа мене шундай роль. Ол мен бик шулай не болды шундай сюрприз дейм енді. Мен нетіп. Қазір бошқа нелеріне мен просто уже профессионал боларақ, уже консерватория тамамлап нетіп, профессионал опера жетші болғаш, мен білем нендей партиялар менға келеші уже. И һәм мен білем, что бұл партияларны менға олар берешеклер нетерге. Чөнки интуиция бар уже. Репертуарда ол бара бит. Білем, что ол булачак. Һәм өзім әзірләп отырам параллельно. Например, мен қазір Альфред партиясын әзірлейм Травиатадан. Потому что білем, ол тоже мені керек дейіп. Мында қазір керісінше бар шул удивление деймін деймі. Мене, например, қазір партия берділер қазір. Игорь партиясын. Джордж Бизе француз. Иван Грозный операсын жазған. Вот у меня удивление, қазір біздің көбісі коллегалар недоумевают, серьезно не воспринимают деймін деймі. Чөнки француз Иван Грозный жазған, Иван Грозный турында. Не дәрежеде ол біздің менталитетini біліп, не дәрежеде жазған екен? Біздің художественный руководителі Россияның халық артисты Юрий Александров, оңа олышой. Чөнки ул режиссерский неләрне күрә, онда ничек куерга, ул режиссер буларак үзенең неләрен тобай бар. Шуңа безнең инде премьера менә Алла бирсә декабрьгә якынрак запланирован инде Алла бирсә. Миңа ул кызык инде ничек нитеп шундый. Теге положительные удивлениялар инде в принципе безнең театрда мен как бы уже ияләштем, что минем в принципе Алла бирсә булачак инде ул рольләр. Чөнки мин хәзер чыктым еще бер ел элек уже чыктым статус ведущий солистка инде. Шуңа как бы уже мен не удивляюсь. Когда ты, например, сидишь в статусе второго, третьего плана, син көтүп турасың, и сиңа бирәләр, классно дейсің. А мында уже син наоборот заранее даже әзірлейсің уже, өзіңнің неңні біліп, тавышыңны, и что тебе, какие партиялар сиңа предстоит, біліп уже заранее әзірлей башлайсың, чтобы син әйтсілер, менә вот бұл партия кереп, чтобы әзір булып тұрырға син. Менә нинди нишкәлекләр дә бар. Айрыша менә шын күңелең белән бик яратып, ләззәтләнеп җырлый торган партияң бармы? Бар. Мин Герцог партиясын яратам. Ни өчен? Менә шундай ул игровой шундай. Ул онда бит Герцог Монтванский, онда шундай һәм онда җырларга күп хитовый ниләр. Ул бит тоже немаловажный фактор. Менә бар опералар, менә син баш партиясын җырлыйсың. Юк хит. Хит менә юк, например. Менә шул ук алыйк нине Палеон партиясын Нормадан Винченцо Беллини. Онда Кастадива, Норманың Кастадивасы гына бар, ариясы. А Палеонның юк. Хотя партия сложная, уша лирико-драматический га якынрак. А онда менә хитлары юк. Хит, как бы юк. А монда, например, ниде. Что не возьми, то хит. Ля Донна Мобиле, Герцогның. Квеста Куэлла. Ариясы тоже хит. Дуэтлар онда Джилда белән хитлар. Холык и нәрсәгә холык күбесе килә ишетергә песенка Герцоганы. Мен шул операга, ул песенка Герцога как раз битешендә, операның почти битешендә җырлый ул. La donna mobile qual fiume al vento muta la cento eri pensiero sempre una mobile leggia droviso in pianto in riso mezzoniero la donna mobile qual fiume al vento muta la cento eri pensier. Браво, дигән тиешми бурында. Фәрин. Именно күп халык шуны гына эштергә килә. Демәк инде бик танылган, һәм аны тыңлаган саен тыңлыйсы килә. Ирамир, менә итальян телендә җырлыйсыз, әйме? Тагын нинди телләрдә җырлыйсыз? Итальян, немец телендә, француз телендә, рус телендә.
Алла берсе инде не бәлки кайтырмын дип уйлыйм. Казан театрына татар телдә дә җырласа Алла килә. берсе, насип булсын, насип булсын. Менә ул әлбәттә чит телләрдә җырлаганда, ул бит инде Яромир синең теге сөйләм телендә арияны өйрәнгәндә дә ул бит барыбер чиста яңгыраш булырга тиеш. Сез кем сезне өйрәтә менә шул нечкәлекләрендә, сәхнә нечкәлекләрендә ачык әле? Әйе, безгә ниләр киләләр, коучлар. Һәрбер телдән килә коуч. Алар безнең белән бер күп түгел инде, алар бит акча торалар тоже инде. Алар безнең белән бер 10-15 көн шөгыльләнәләр. Алар концертмейстерлар алар белән күбрәк эшлиләр. Оннан соң концертмейстерлар, без бит концертмейстерлар әзерләнәбез партияларны. Алар безнең белән шулай ук безне карыйлар инде, тикшерәләр инде алга таба. Шулай итеп менә эшлибез без һәр итальян телендә ул безнең консерваториядан бара. Консерваториядә бит безгә белем бирәләр. Ул консерваториядан белем алып, без бер ул итальян теленнән начальный уровень беләбез һәрбер кеше инде. Инде кем мин инде үзем турында әйтәм, чөнки минем бит консерватория гына белеме. Минем училище юк иде. Кем училище тәмамлаган, алар еще училищеда аны уже өйрәнәләр. Шулай итеп итальян теле безгә миңа җиңелрәк. Ә менә француз телләр, ниләр, башка телләр, немец телләр, онда без бер ниләр ясыйбыз, построчный перевод. Һәрбер сүзнең астына перевод язып урысча. Чөнки без бит белергә тиешбез, нәрсә турында җырлыйбыз. Мәгънәсен аңларга тиешбез. Эмоцияны күрсәтергә кирәк. Дөрес, әйе. Без бит чыгалмайбыз, например, там онда ниләр, сердце красавиц, склонна к измене. Ошо җырлый. La donna mobile, qual più malvento, muta da cento di pensiero. А без la donna mobile, qual più malvento, muta da cento. Шулай җырлардык белмәсәк. Шуңа белергә кирәк инде аны. Вот шулай әзерлибез инде без ул. Инде бик күп эш онысы текст буенча. Сәхнәгә чыгып җырлаганда гына барсы да бик җиңел һәм бик матур кебек. Инде әзерлек эше, ул бит хезмәт, ул тулы бер хезмәт, шулай бит Яромир. Әйе, бош нитә инде. Минем һәрбер утрасын ул беренче текст, бер партия өйрәнгәндән ничек беренче өйрәнәсен. Текст, беренче текстны укып чыгасың бүтән партияңны. Оннары концертмейстерларны уже музыкальный буенча беләсен. Оннары краскалары шулай күбесе потихоньку әкренләп кенә партияны чынлап килеп чыгасың инде шулай. Шулай, Яромир. Менә белүемчә, сез бит инде теге җырлаган, менә шушы иҗат иткән хезмәтегезнең җимешләрен дә күрәсез. Инде сез 2 мәртәбә Санкт-Петербургның дәүләт премиясен лаек булган кеше бит. Менә алар ни өчен, Яромир, уңышларыгыз турында сөйләп китегез әле. Ул ниләр премиялар миңа беренче тапкыр бирделәр 2020 елны. Но подпись булган иде 2019 елны. Ул Феб де Шатопер ролена, Эсмеральда операсынан Дорогомышскийның ролена шуңа нитеп, миңа ул премияны бирделәр. Икенче премия инде менә быел губернатор үзе безгә бирде вручает инде. 27 май көне ул Санкт-Петербургның шәһәр көне бәйрәме. Шунда бирде за партию Вакула, опера Черевички, Петр Ильич Чайковскийныкы. Ул теге беләсез бит анау вечера на хуторе близ Зиканки. Вот шул турында инде бик кызык матур опера. Ала берсә, менә килсәгез кыш вакытымы, бигрәк тә ул кыш вакыты керә йөрәккә. Чөнки монда шуны менә постановка, шуны художник матур итеп Окунев народ безнең Россиянең халык художнигы. Матур шундый красочный менә передает менә атмосфераны менә. Онда чорт безнең өҗе перенитеп бик кызык таша. Мин анда Вакула Оксананы нидеп черевичкалары китәм инде Петербургка инде эзләргә. Тоже кызык роль, шул роль өчен бирделәр. Аллага шөкер, менә шулай итеп нидән хәзер безгә менә күптән түгел менә миңа кичә генә кем безнең дирижер, маэстро Гойхман Александр контактта язган. Яромир, ты пока в Казани, найди, пожалуйста, какие-нибудь партитуры красивых арий. Мы планируем скоро выезжать на гастроли в мусульманские страны. Хотим, чтобы ты исполнил татарские арии на гастролях. Мене,
Аллага шөкер, мен Аллага үземне шулай итеп, неге мин горурланам, мин татар булып, Әлбәттә. дөнья күләмендә, менә бит Алла бирсә, мин шулай татар ариясын оркестр белән җырлап, ул бер Башкаларга Татар- тәкъдим итү мөмкинлеге бар. Татар икәнлеген, Татар татар икән иҗатын, күрсәт- татар әйе, сәнгатен күрсәтү мөмкинлеге бар. Менә Шулай хәзер бит? мурашка тән буенча. Чөнки мин бик безнең бик көчле нация. Менә татар бик көчле. Татарлар бездә, беләсез, мин бер нәрсә дөрес, может быть, ошибаюздыр, но менә безнең бик күп музыкальное наследие, бик күп художественное наследие, безнең бик күп спортивный наследиелар, безнең күп ниләр. Менә хәзер безнең күпме ниләр, огромный пласт культуры, ниләр, классикалар, шул ук татар халык җырлар, классика и фольклор, огромный пласт безнең культуры менә яталар, менә вырезаны. Алар просто халык Аларны күтәрергә кирәк. Менә шуларны күтәрергә кирәк. Менә мин хәзер алдан Алла бирсә әйтеп китермен, мин аны хәзер эшлим аның турында. Әмма инде, конечно, мин ярдәмне сорадым Татарстан халык артистынан Фердан Салаховтан. Без аны һәрвакыт элемтәдә, мин әйтәм, Фердан табай, сездән башка әйтәм, беркем миңа әйтә алмас, миңа әйтәм, менә җырланмаган ниләрне әйтегез, әйтәм. Нинди безнең менә Алаларны белә. ул белә. Ул белә. Менә әйтәм, нинди безнең менә романслар, багаж ариялар, татар халык җырлар, менә матур, но яталар нитергә, Әйе. әйтәм, халыкка күтәрергә кирәк. Халык бит аны, Ярамир, аның шунысы да бар бит. Халык ул җырларны ишетергә зарыгып яши. Менә Әйе. аның хикмәте нәрсәдә? Сагына алаларны. Һәм аларны чынлап та күтәрергә кирәк. Менә шушы урында тамашачыларга бер нәрсә әйтик әле без, Ярамир. Сезнең тиздән Казанда 12 ноябрьдә сольный концертыгыз булачак, әйбет. Алла бирсә, Менә шул сольный концертка сез репертуарыгызга шушы онытылыга торган, инде халкыбыз сагынган кайбер романсларында кертәчәксезме? Үзегезнең менә шул концертның программасын бераз гына булса да, әлбәттә, артистлар серне шишәргә яратмый. Шулай да менә ничек бара әзерлек? Мин рәхәтләнеп әйтеп китәм, әмма инде бөтен серне әйтмим. Алла бирсә, дөрес әйттегез, 12 ноябрьдә сагат 5-тә зур концерт залында Салих Сайдашев исемендәге. Казаныбызның үзәгендә. Әйе, Алла бирсә, концерт куячакмын. Онда булачак шул онытылган, кайсылары хәтта бер тапкырда яңгырамаган романслар, бераз ариялар кертәчәкмен, Алла бирсә. Һәм инде яраткан менә халыкның татар халык җырлары булачак. Минем яраткан җырларны, эстрадный җырларны әнкәйләргә, Гөлсинә, шундый аларда булачак. Алла бирсә, безнең тамашачыбыз, минем яраткан тамашачыбыз, эшетә ала безнең Фердан Салах белән дуэтыбызның да бер аваз дуэтның җырларына Хунавылы көе, шуның хитлар инде безнең. Һәм инде Алла бирсә, менә көтәме җавап, Алла бирсә, Лена Бичарина, Татарстан халык артисты, катнашачак Зарина Хасаншина, Алла бирсә, менә шундый затлы концерт ясасы килә мин. Казаннан мин башлыйм үземнең юбилейный турымны, чөнки Казанда иң беренче минем профессионал менә сәхнәгә чыгыш булды. Аны мин бер кайчан онытмаячакмын. Ул, причем ике шундый момент. Беренче, эстрада буенча мин Казанда башладым профессиональный адымнарны. Без Фердан Абдуллович белән Салахов башладык эшләргә 2012 елны. Тагын да берни, ул опера нинде, опера буенча менә безнең татар опера балетын Муса Җәлил исемендәге театрда мин башладым үземнең тоже профессиональный ниләрне, адымны. Иң беренче минем зур партия менә Явыз Иван булып кала инде. Тоже ничек парадокс булса да инде, әйме? Татар кешегә. Но иң беренче минем зур партия минем карьерада оперный җырчының менә шул партиядан башланды. Ул минем иң беренче менә серьезный бош партия булып бара минем биографиядә. Шакыр, ул бик кадерле бит инде. Ул иҗат кешесе өчен һәрбер башкарган хезмәте ул кадерле. Явыз Иван Грозныйның менә бу партиясе да ул бит инде синең ни дәрәҗәдә профессиональ булуыңны күрсәтә торган. Һәм син аны бик рәхәтләнеп башкарып чыктың. Бу әфәрин дип кенә әйтәсе килә бу очракта бит. Рәхмәт. Ярамир, тамашачылар
инде концертка билетларын сатып ала аламы? Алар сатуга чыккан әле юкмы? Билетлар күптән сатуда, менә әйтәм инде яхшы урыннарны өлгөрергә кирәк аларга, чөнки менә хәзер сентябрь аенда бик актив билет сату башланды. Яхшы урыннар хәзер бик тиз уза башлады, мин ни итеп. Билетларны сайт bileton.ru сайтында алырга була һәм БКЗның сайтында алырга була. Әкем ниләр белән интернет ширкәтләрдә бәлки яхшы нитмидер, БКЗның кассасына килеп, анда килеп кассадан алырга була билетларны алып берсе. Казанда башлыйм дип әйттең. Аннары кайларда булачак концерт? Беренче Казаннан, аннары Мәскәү дип уйлыйм. Мәскәүдән соң Самарага телим, Самарадан соң Оренбург. Шундый шәһәрләрне инде менә кая татарлар безнең бар зур шәһәрләрдә, шунда эшләп нитеп. Мин күп ниләрне мин бик яратам, беләсез, мине авылларда ясарга концертлар. Авыллар, провинциаль шәһәрләрдә яратам. Чөнки онда мин бераз шунай в хорошем смысле жүләрдер мин. Мин яратам ниләрне ниләрне карарга, энергетиканы менә интергә. Менә яратам керергә бер залга, менә клубка, кайда бер нәрсә дә үзгәрмәгән. Менә бераз гына әзмәз ремонт эшләнгән, но менә менә агач ниләр, эстәнәләр, агач ниләр, онда күп җырчылар, артистлар сискәнеп торса да, мин наоборот аны яратам, чөнки мин онда менә ниләрне күрәм, тәмен тоям, энергетиканы тоям. Онда менә жан бар. Ниләрне күз алдыма китерәм, ничек безнең бабайлар, әбиләр утырганнар, ничек авыллар гөрләп торган вакытларны күзгә китерәм. Хәзер бит шуның өчен абстрагироваться итеп, бераз фантазиялар вакытларында да бераз йөрәккә рәхәт булып китә. Аннары реальностька кире кайтканда җылы инде йөрәк, чөнки күрәсең ничек авыллар бетеп бара, ул бит ялгыш, ул авыл бит безнең йөрәк, бөтен нәрсәнең йөрәге. Вот. Но театрда хәзер бик ни булгач тыгыз. Шуңа күрә бөтен ниләрдә, провинциаль ниләрдә, шәһәрләрдә һәм авылларда эшләп булмый. Шуңа күрә хотя бы тырышам менә зур шәһәрләрдә эшләргә, онда килерләр дип уйлыйм, халык, ягъни татар кешеләребез. Әлбәттә, Ярамир, тамашачы һичшиксез сине яраткан тамашачы һәм профессиональ җырчыны ләззәтләнеп тыңларга яраткан үзенә бер төрле үзенчәлекле тамашачы киләчәк синең концертларыңа. Ул чынлап та шулай. Без әлбәттә зур уңышлар телибез. Концертларың уңышлы булсын. Гомумән синең иҗат дөньяң һәр вакыт үзең теләгәнчә байып торсын. Менә шулай һәр вакытта да рухланып, канатланып, хыялланып яшә. Менә шушындый теләкләр телибез һәм әле алга табада уңышларыңны күреп, менә шушындый концертлар турында канатланып сөйләшә торган шушындый матур әңгәмәләребез булып торсын. Энҗе ханым, зур рәхмәт сезгә чакырган өчен студиягызга. Мин бик шатланып киләм һәр вакыт сезнең студиягызга, чөнки бу бит татарның үзәгендә бит бу. Менә бөтен дөнья татар конгрессының үзәгендә мин ул бик безнең шуны горурлана торган урын. Шуңа мин монда бик шатланып киләм. Хөрмәтле милләттәшләребез, дөнья студиясендә кунакта Сибирдә туып үскән үзебезнең татар егете, хәзерге вакытта инде Санкт-Петербург опера театры солисты булып эшләүче Ярамир Низаметдинов кунагыбыз иде. Әңгәмәне Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз һәм әлбәттә 12 ноябрьдә Казанда зур концерт залында кичке сәгать 5-тә Ярамирның концертына сезне чакырып калабыз. Tәрәзәдән күзен алмыян кәй, күптән инде кояш батса да, әнкәйләргә һаман да без бала, башларны шал чәчләр баса да.
son kiyar